Қазан Силей. 15 сағат 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга инглиз драматургы Уильям Шекспирның Отелло трагедиясе буенча эшләнгән радио тамаша тәкъдим итәбез. Режиссеры Татарстанның халык артисты Хаким Салимҗанов. Рольләрне башкаралар. Отелло РСФСРның халык артисты Камал Үшінші. Дездемона РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Шахсанам Асфандиярова. Эмелия РСФСРның халык артисты Фатима Ильская. Дож СССРның халык артисты Фуат Халитов. Родриго Татарстанның халык артисты Дилюс Ильясов. Кассио артист Вакил Закиров. Брабанцио СССРның халык артисты Габдулла Шамуков. Яго Татарстанның халык артисты Хаким Салимҗанов. Монтано РСФСРның халык артисты Ринат Таҗетдин. Алып баручы РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Камал Саттарова. Тапшыру магнитофон тасмасына 1963 елның сентябрендә язып алынган. Венеция шәһәренең хөрмәтле сенаторы Брабанционың яшь кызы сугышларда зур баһадирлыклар күрсәткән кара гарәп генерал Отеллога гашыйк була. Бу хәлне белгәч, сеньор Брабанцио шашып кала. Шул көннәрдә көчле коралланган төрек флоты Кипр утравына һөҗүмгә килә. Сенат дошманнан саклау чараларын Отеллога тапшыру өчен аны чакырып ала. Шул чак Гоят ачулы Брабанцио Дездемонага гашыйк булган Венеция егете Родригоны яртып килеп керә. Матрофелла, без хәзер безгә илебезнең хас дошманы булган төрекләргә каршы көрәш өчен кирәксез. Сезне күрми торам, Брабанцио. Салам сезгә, сеньор. Бүген сезнең киңәшегез, ярдәмегез кирәк. Миңа сезнең ярдәмегез кирәк. Кичерегез мине, хөрмәтле дош. Бүген мине җылы түшәгемнән кузгалырга мәҗбүр иткән сәбәп олы әһәмияткә ия булган әлеге хәбәр дип уйламагыз. Я? Ни бар шул, сеньор? Нәрсә булды? Кызым. Нәрсә? Үлдем әллә? Әйе. Минем өчен ул юк хәзер. Урладылар аны. Алдадылар. Явыз мәлгуннәрнең сихыры белән агуланып һәлак булды бала. Шул каһәрле сихыр күзен капламаса, минем кызым мондый куркынычлы бозык юлга кереп китмәс иде. Андый пычрак шакшы юллар белән сездән кызыгызны, кызыгыздан акылын тартып алган явыз бәндә, ул кем генә булса да барыбер канны закон кенәгәсен ачып, анда күрсәтелгән җәзаларның иң катысын үзегез сайлап алырсыз. Ул эшлексез, туган улым булса да мин сүземнән кайтмам. Рәхмәт сезгә. Ул гаепле кеше дәүләт эше белән сез чакырткан менә бу мавр. Моны ишетүе авыр. Үзегезне аклау өчен сез ни әйтерсез? Минем сүзне дөресләүдән башка ул ни әйтсен? Затлы һәм хөрмәтле сенаторлар, минем мәрхәмәтле хакимнәрем, атның кызын алып китүем хак, һәм ул кызга өйләнүем дә ялган түгел.
Benim cinayetim fakat şundan tıra. Benim sözler tupaz bulur, bize matur etip söyley almam. Ana ustalık yok. Çünkü ciddi yaştan kullarımның tevgik için sizgen günler alıp, şuşu günge kadar yav kırından, saldat balaklarımdan başka birini kurganim yok. Hem dünyada bulatırgan bütün halakvelden, min tek suğuş, kırılış, kanlı yavlar turundağına söyley alam. Şuna göre, bugün min isimni yaklap söyleytirgan bu sözümde, gaybimni yumşart almam. Şulayda, hazır sizning ruhsatınız bilen, bizning aradagi muhabbatning nishik tug'ib, nishik o'sganligin motor so'zlar bilan bizamicha oddiygina aytib so'ylab berem. Nindi irrim, og'u, sehr bilan qortning qizini o'zima qaratdim, ma'lum bo'lar. Men bit sizning alda ana shuning uchun g'ayiblanam. Şunday saf, edepli, itaatli, hatta o'zining harakatlarinden kızaruvchi yuvaş bir kız bala tutsun da xulqina, yoshligine, tuğan ili gadetine qopma qarşı barıp, zatsızlanıp, buna kadar qararga da qo'rqqan bir kishiga g'oshlik bo'lsin emish. Qabat aytam, u o'zining şuşu maqsadına yürüşü için maxsus hazırlangan og'u berib, qiz balaning zihnini tamalagan. Bulay söylevgin hali işinin siz aytkancha buluğun isbat etmi. Kuruşikkagina negizlengen fikir deyip bu. Hali bu fikirni gayiplavga negiz bula alırlık dalil bilen gıtırga kerak. Minutidan sizden özün çakırıp kişi jiberigiz. Gelsin davul atasının karşısında sizge benim hatta barın söylep bilsin. Eğer onun sözünden sonra men gayipli bulup kalsam, ul şak meni o'zigiz bergan dereceden, ışanıştan mahrum etip kine kalmazsız. Hak, adil hükmügiz hatta canımını da tartıp alır. Hazır gezdim onu artından kişi jiberigiz. Alıp bardu siyagı, simitanın koydalığını bilesin. Hemen mında alar kelip jitkençi, Xuda karşısında saf ko'ngildan günahını ikrar etken gibi, sizge şuşu dinsiz güzel kızının muhabbetin nişik bilevimni, hem o kızının benim muhabbetini nişik kabul etkenligini söyleyeyim. Silahı Allah, biz silah tanlıyız. Anın kart atası meni siye, hem yaşkına iğne şakraydı. Benim turmuş bilen kızıksına, baştan ötken türlü vakigalar, kanlı soğuş, yallar turunda silahımını sırıydı minden. Hem min şunda malaylıktan başlap, şuşu kılga kadar ömrümde kurgen bilgenimni söyleydim. Jir üstünde, dengizlerde kurub ötken gazap mihnetlerini, kayşandır bir ölüm çukuruna düşe yazıp, güçke kutuluğun, qansız düşmanlarga esir bulun, hem kullukka satılun. Andan azatlıkka çığı vakigasını söylep öttim. Şundan soň men aňa sayahatda yürgen şakta kurgen zor mağaralar, tiren tüpsiz zor çukurlar, igen üsmi turgan şiksiz keng dalalar turunda, hem kıya taştan turgan stinalar, tübeleri kukka tiyip turgan büyük tağlar, andan tağın birim-biri tutup aşıtırgan kanniballar, başlarına qaraganda en başları yugarrak bulgan antropofag degen xalqlarni ko'ruvimni söyledim men aňa. Atestimona bu hikayamni bek berilip yutulup dinleydi. Yaşligimde ko'rgan mehnatlarini söylaganda onun ko'zlarında yaşlar ko'rdim. Hikayamni tamamlagaç u meni tiran kırsinler bilen bo'lakladi. Andan o hikayam için rahmet etti.
Һәм иптәшләремнән аңа гашыйк берәү табыла калса, һәм ул аңа әлеге мин сөйләгән хикәяне сөйли торган булса, аны сөячәген әйтеп куйды. Аның бу уратып әйткән сүзен мин аңладым әлбәттә. Һәм шундук йөрәгемне ачтым аңа. Мин ул күргән газапларым өчен сөйде, мин аны шушы газапларның уртаклашканлыгы өчен сөйдем. Мин кулланган сихыр менә шушы. Әнә үзе килә, сөйләп бирсен. Бу хикая минем кызымның да башын әйләндерер иде. Брабансио үткән эшне кире борып булмый, килешергә туры килер сезгә. Кеше сугышырга чыккан чакта сынык булса да бер корал тота, булай кырыйдырык белән чыкмый. Зинһар кызымны да тыңлагыз. Әгәр минем кызым бу гаепнең тик яртысын гына үзенә алса да, бу егетне битәрләүем өчен афәт төшсен минем карт башыма. Якынрак кил, сөекле бала. Монда утыручы сеньорлардан күбрәк син кемне тыңларга тиеш? Затлы атам. Монда бурычымның мин икегә аерылганын күрәм. Тормыш һәм тәрбиям гыйлемем белән. Мин бурычлы сезгә. Бу тәрбия сезгә буйсынырга куша миңа. Монда сез баш миңа, мин кызыгыз. Ә менә бу минем ирем. Әти, Газизәнкәм туган атасыннан аерылып сезгә чыкканнан соң, ничек ул буйсынган булса сезгә? Миңа да нәкъ шулай. Аталыга буйсынырга рөхсәт итсәгез. Эвана. Ярый. Рәхмәт төшсен. Сүзем бетте. Инде дәүләт эшләренә күчик. Бу минем туган кызым булганчы, асрарга алган кызым булса, җиңелрәк булыр иде миңа. Я, Мавр, кил бире. Әгәр дә син үзеңнеке итеп өлгермәгән булсаң, бөтен көчем белән синең кулдан тартып алыр кызымны мин бүген ихлас күңелемнән сиңа бирәм. Якын кил, кадерлем. Әле ярый минем башка кызым юк. Синең качуыңа үч итеп мин, кансыз бер тиранга әверелеп, аңа бугау салыр идем. Ярый, сүзем бетте минем, хөрмәтле дус. Көчле коралланган төрекләр Кипрга таба йөзәләр. Ул җирләрне дошман һөҗүменнән саклау чаралары башка кешеләрдән бигрәк сезгә билгеле, Аталла. Гәрчә безнең анда яхшы ук игътибарлы кешебез булса да, безнең җәмәгатьчелек фикере бар өметне сезгә багылый. Сезнең өчен сезгә яңа якты бәхтегезне бу давыллы сәфәр белән берникадәр караңгыландырырга туры килер. Затлы һәм хөрмәтле сенаторлар, дошманнарга каршы яуга чыгу буш минем гадәтемә кергән. Яу кырының тимер таш ятагын мамык түшәк итеп хис итәргә мин күнеккәнмен. Һәм дөресен әйтим, кыенлыклар белән көрәшүдән әллә нинди ләззәт, шатлык табам. Һәм мин төрекләргә каршы булган бу походка әсир сенаторлар. Шуның өчен түбәнчелек белән мин үтенәм сездән. Хатыныма затлы нәселенә лаек булган, яшәү ихтияҗын үтәү өчен кирәк булган бөтен нәрсәләрне хәзерләргә рөхсәт бирсәгез. Әгәр дә сез каршы килмәсәгез, ул үзенең атасында торыр. Юк, мин риза түгел. Һәм мин дә. Әтиемнең күз алдында булып, һәр чак аның ачуын китерергә, аны ярсытырга теләмим. Хөрмәтле дош,
Минем үтенешемә тиран ихлас белән құлақ салып, тәҗрибәсез кызга аталар шәгәрдән кулыгызны сузсагызчы. Сез ни телисез соң, Дездемона? Мин Маврны һәр чак бергә булу, бергә яшәү өчен сөйдем. Моны мин ачыктан-ачык, һич курыкмыйча аңа чыгуым белән исбат иттем. Минем күңелемне Отеллоның бөек сыйфатлары буйсындырды. Аның йөзен мин рухында күрдем. Данга иткән батырлыкларына язмыш һәм күңелемне багышладым. Шулай булгач, ул сугышка китеп, мин тынычлык сөйгән күбәләктә монда торып кала торган булсам. Ул чагында бит мин Отеллоның минем күңелемне буйсындырган, аны сөйтергә мәҗбүр иткән куркынычлар, батырлыклар белән суарылган җир даулы гомерен уртаклашу бүлешү бәхтеннән үз-үземне мәхрүм иткән була. Сөеклемнән аерылып тору бу бик авыр булыр минем өчен. Бирегезче рөхсәт, мин дә бергә китим. Сенаторлар, тавыш бирегез, синар. Үтенәм сездән, аның бу теләгене кире какмагызчы. Хода шаһид, азгын күңел теләгенә бирелеп, аның кайнар яшьлек дәрте белән үзем ләззәтләнү өчен түгел. Минем хакта аннан аерыла алмый, мөһим эшкә зарар китерә дигән уй килмәсен башыгызга. Юк, мин тик аның күңел мәшәкатьтән, борчудан азат булсын өчен генә үтенәм сездән, сенаторлар. Әгәр дә уенчак шаян гыйшык минем күзләремне томаласа, татлы гыйшык ләззәтенә чумып, ихтыярын җуеп, уйларымны, бурычымны оныта торган булсам, ул чак минем сугыш эшләгәннән хатын-кызлар чүлмәк ясасыннар, намысыма хурлык оят төшсен. Китәргәме, аңа калыргамы, бу мәсьәлә сезнең ихтыярда. Ә безнең эш ашыгуны сорый. Сузу кичектерү һич ярамый. Бүген китәрсез. Бүген төнне? Бүген төнне. Мин шат. Иртә белән без нәкъ сәгать 10-да җыйналырбыз тагын менә монда. Отелло, офицерларыбыздан берәүсен монда калдырыгыз. Ул офицер безнең боерыкларны сезгә тиеш булган кәгазьләрне алып барыр. Рөхсәтегез булса, поручик ягыны калдырырмын. Ул намуслы, ышанычлы кеше. Хатынымны алып бару бурычында аңа тапшырам мин. Җибәрергә кирәк тапкан бөтен нәрсәгезне ул җиткерер миңа. Шулай булсын. Хәзер мин сезнең һәммәгезгә хәерле төн телим. Я хөрмәтле сеньор Брабансио, адәм күңелендәге гүзәл сыйфат чын матурлык булып балкый диләр. Кияүгез сезнең саф күңелле, димәк, кара булса да ул матур. Кара аны, Мавр, яхшы кара. Ул алдагы үзенең карт атасын. Мөгаен ул алдар сине дә. Юк, аның күңеле сафлыгына җаным белән ант итәм мин. Саф күңел ягы хатынымны сиңа калдырам мин. Хатыныңа әйт, ул Дездемонаға хезмәт итсен. Ә соңыннан берәр җаен табып, һәр икәүен анда алып барырсың. Киттек, Дездемона. Мәхәббәт һәм башка мәшәкатькә тик бер генә сәгать вакыт калды. Без вакытка буйсынырга тиешбез. Дездемона белән чыгып китәләр. Яго, ни бар изге җанлы кеше? Беләсеңме, мин хәзер нишләргә уйлыйм? Кайтып йокларсың дип уйлыйм. Мин хәзер барам да суга ташланам. Суга ташланырга. Суга синең мәчене күз ачылмаган эт балларын ташла. Мин үземне синең дустың дип игълан иттем һәм дөресен әйтим, мин сиңа иң нык дуслык җипләре белән бәйләнгәнмен. Син янчыңа акча тутар да сугышка кит. Ясалма сакал ябыштырып йөзеңне үзгәрт. Дездемонаның Маврны озак сөюе мөмкин түгел. Шулай ук ул да Дездемонаны озак сөя алмас. Бу мәхәббәт бик тиз кабынды, сүнүе дә аның бик тиз булыр.
Дездемон әлі бүтіннәй яш, ұзақламай өзгәрір, Маврның қара тәніннен тойғаш, өзінің не дәрежеде ялғышқанын ұлаңдар. Аңа икенші біреу керек болыр, шексіз керек болыр. Ақшаны көбірек жина, Дездемоны сенікі болыр. Ненде бұл сөз, суға ташланырға, ол бір ненде мақсатқа да бармай. Тіліңе еріш алмай суға ташлануға қарағанда, рахатлікнің тәмін татығаннан соң, асылыну яқшыра. Әгерде мен сенің кеңешіңе тұтсам, мақсатыма ерішілге ярдәм етерсің мүсің? Менің торда сен тыныш бол, қазір бар ақша тап. Мен сеңа әр уақыт айта келдім, һәм қазірде айтам, мен Атыллыны өліп дұшман көрем. Сәбәпләре бик күбаның, ул сәбәпләр синдә дә җитәрлек. Үч алу өчен без берләшик. Әгәр дә син аңа мөгез куя алсаң, бу синең өчен куаныш, минем өчен юаныш булыр. Я бар, акча тап. Иртәгә без бу турда иркенләп сөйләшербез. Сау булып тор. Иртәгә без кайда очрашабыз? Миндә. Мин иртәрәк килермен. Я хуш, ләкин хәтереңдә тот, Родриго. Нәрсәне? Үлем турында яңадан бер генә сүз дә әйтәсе булма. Ишеттеңме? Юк, мин хәзер икенче кеше. Киттем, җирләремне, утларымны сатам. Бар. Ләкин караны акчаны күп җыйна. Родриго китә. Мин Маврны үлеп дошман күрәм. Аны минем түшәгемә ятып, мин эшлисе эшне эшләгән дип сөйлиләр. Бу сүзләр дөрестірме, ялгандырмы, мин белмим. Ләкин бу хәл имеш-мимеш кенә булса да мин чын әйтеп исәплим аны. Миңа ул ышана, бу бик әйбәт. Ниятемне эшләп чыгу өчен бу тагын да уңайлырак булыр. Яш Кассио Шибәр, сылу егет. Менә шуны ничектер. Мин аның урынын алып, соңыннан үзен үк планымның таянышы итсәм, ике яклап файда булыр иде. Ләкин моны ничә эшләргә соң? Бераз баш ватарга туры килер. Эшне бераз вакыт үткәннән соң Атыллының колагына бу Кассио синең хатының белән дус икән дип пышылдаудан башлап җибәргәндә начар булмас. Егет төскә матур, кеше белән бик ягымлы, ачык, әйтерсең дә хатын-кызлар күңелен аулау өчен генә яратылган. Ул егеттән көнләштерү берни түгел. Маврның күңеле шундыйса да, тыштан изге күренә белүчене саф күңелле кеше дип белә. Аны ишәк җитәкләгән кебек танавыннан сөйрәп йөртү җиңел. Булды бу. Төн белән шайтан бергәләшеп, бу мин чәчкән дәһшәт орлыгыннан коточыргыч җимеш үстерерләр. Вакыйга Кипр утравында бара. Атыллы кул астында гаскәрләр Төрек флотын батыралар. Яго Дездемонаны Кипрга алып килә. Сезне, дуслар, олы шатлык белән тәбрик итәм. Сугыш бетте, Төрек флоты батты. Ничек икән монда, иске дуслар ничек яши икән? Сине иркәм бик зур шатлык белән каршыларлар. Монда мине яраталар иде. Сөеклем, шатлыгымнан исереп, үлсәпсез күп сөйлимен мин бүген. Әйдә киттек, Дездемона. Атыллы, Дездемона һәм хезмәтчеләр чыгып китәләр. Я, Родриго, әгәр дә синең йөрәгеңдә батырлык дигән нәрсә чынлап та булса, тыңла мине. Бүген төнгә лейтенант Кассио замок сакчыларына башлык итеп билгеләнде. Иң элек мин сиңа шуны әйтергә тиешмен, Дездемона ул егеткә бөтен күңеле белән гашыйк булган. Кассиогамы? Юк, моның булуы мөмкин түгел. Мин моңа ышана алмыйм.
Дездім ғын әдәплі хатын. Шәнчіліп кетсене шул әдәплің білен. Ул әдәплі болса бір уақытта мавырны яратмас иде. Әдәплі имеш. Азғын шайтан ул. Касси білен исәнәшкәнін күрмәдің мені? Күрмәдің мені? Күрігін көрдім. Ләкин бұл ғади көрішу аңа иқтирам көрсетугілейді. Бүгін түнне сақшылар арасында бол. Мен сені белгілетірге тырышырмын. Кассио сені білмей. Мен сізден ирақ болмам. Нешікті Кассионы ашыландырға тырыш. Қышқырып сөйлешіп мі, оның әмірлерінен күліп мі, яки башқа бірер юл білен мі, қысқасы жайына қарап іш кетерсің. Яқшы? Кассио қызу табиғатлы кіші. Ашыландырсаң өзін білмей, ихтимал ол сеңа салып та жіберір. Сенен әне шул хәлге жеткерге тырыш. Мен шул кішкенегіне вақиғаны көпіртіп, зор бір бунт етіп көрсетірмін. Бунтны тоқтату үшін Кассионы орнынан алып ташлау керек болар. Шулай етіп, сенің тіләклеріңнің тиз күнде өтәлуіне кең yol ашылыр. Yolыбызға арқылы тұрған киртәне алып ташласақ, бізге қымашауларлық кіші қалмай. Ярый. Жай тұрып сәмемін ішлермін. Мен тұры келуіне шанам. Соңынан Крепсқа кел. Мен қазір портқа Маврның әйбірлерін алыға кеттім. Хуш. Хуш. Кассионың дездіманыны сүйуіне мен шанам. Шулай қаманың да Кассионы сүйуі бик табиғи. Мавр, гәрше мен ол Маврны бүтін көңілім білен дұшман көрсем де, дұрысын әйтірге керек ол намыслы, күшлі сүйе ала тұрған кіші. Әйбәт, мұна деген ер болырлық. Мен аның жүрегіне шундый күншілік ұты яғармын. Ол күншілік деген аждаханы ақыл кішігіне жеңе алмас. Ішіні шулай алып бармын мен. Шексіз зор ұсталық білен өзін ақмақ қарт ешекке үйлендіріп, ғамсыз тыныштықтан шаштыруға үлтіп жеткіруім үшін Мавр рахмет оқыр меңа бүләк берір. Әлі бұлар құрық ялғына, Шына қадар уйланмаған әлі. Ләкин хайлә тамам пішіп жетіп үтәлгенге қадар яшырын була. Яго Қаравыл башлығы Ателланың лейтенанты Кассионың дәрәжәсін төшереп, үзе лейтенант булыр өчен, аны исертеп Родриго белән сугыштыра, һәм моңа бөтен гаскәр катнашып зур бунт сала. Шул вакыт йокысыннан уянып, Ателла килеп керә. Жаннарыгыз газиз булса, туктатыгыз. Акылыгыздан сез нинди гауга? Туктатыгыз хәзер бу сугышны. Кемдә кем ярсуын тыя алмый, димәк аңа жаны газиз түгел. Кем кузгала, хәзер үлем аңа. Бу котышкыч чагны туктатырга. Нәрсә булдымында тугры ягы? Синең десең, мәйет есе кебек. Сөйлә хәзер, кем башлады? Көтәм. Мин белмим. Әле генә менә дигән якын дуслар идек. Яңа өйләнешкән гашыйклар күп тату гына утыра идек. Кинәт әйтерсең кыйрыклы йолдыз төшеп, барысының аклын алды, шундук кылычларын суырып чыгардылар. Канны сугыш китте. Бу узгышның нидән башланганын әйтә алмыйм. Нигә мин берәр данлы яуда аякларын югалтмадым икән? Килмәс идем монда, мондай эшкә шаһит булып җавап бирмәс идем. Ничек итеп син Микаэль Кассия онытып алдың? Ох, генерал, кичерегез, сөйлей алмыйм. Мин ант итеп әйтәм, каным кыза. Ул сабырлыгымны җиңеп бара. Көчле ярсу акылымны каплап, мине үз кулына алмак була. Бер кузгалсам, әгәр кул күтәрсәм, иң шәбегез минем ярсуыма корбан булыр. Я әйтегез,
Bu eşeki janjal kayan çıktı? Kim başladı bunu? Ulışlıksız kan kardeş bulsa da benimle mengige ayrılacak. Bu ne? Harbi kala ortasında, eli kişilerinin kutu çıktırgan bir vakitte, iyi içinde janjal kuptarga, açıkmasa dünne koravulda bu katışkaş. Aytiyağı kim? Kim başladı bunu? Iş general bulay buldu. Montana bilen ikavbiz süйләшеп tора идек шунда. Кинәт шул чак ниндидер bir адам ярдәм дип йөгереп керә. Кассио кылычын айкый аны куып килә. Сеньор Монтана Кассионы каты ярсуыннан тыймак булып аның юлын бүлде. Мин сирен салып чапкан ул адамның артыннан куып киттем. Мин килгәндә, менә сез күргәнчә ярсып сугышалар иде. Мин шуны гына әйтә алам. Монтанага кылыч күтәрүдә Кассионың гаебе әлбәттә бар. Ләкин нишлисең бит, ярсыганда якын дустыңны да тотып ярасың. Шуңа мин ышанам, Кассионы теге сирен салып чапкан адам шундый каты ярсытырлык итеп мыскыл иткән. Ул тик шуңа күрә генә сабырлыгын җуйган. Беләм мин ягы, Кассио булган дустлыгыңа бирелеп китеп, күңелең хушлыгыннан аның гаебен йомшартырга телисең. Мин Кассио сине бик яратам. Шулай да син шушы көннән башлап лейтенантым түгел. Хезмәтчеләре белән Дездемона килеп керә. Әнә карагыз, сөеклемне дә сез уяттыгыз. Кассио, башкаларга үрнәк булсын өчен сиңа шундый каты җәза бирәм. Нәрсә булды, Иркәм? Булай гына инде бетте. Әйдә киттек, Иркәм. Син ягы шәһәрне әйләнеп чык. Бу әшәке janjal тавышны ишетеп борчылучы шәһәр кешеләре тынычландыр. Киттек, Дездемона. Солдат гомере менә шулай үтә. Һәр тавышка якын булып чыгасың. Ягы белән Кассиодан башкалар китәләр. Я, ничек, нык яраландыгызмы, лейтенант? Шундый яраланды. Хәзер миңа бер нинди хирург та ярдәм итә алмас. Ул ни дигән сүз? Алла ярдәм бирер әле. Данлы исме. Мин данлы исемне югалттым. Рухымның мәңге сүнмәсен өчен намысымны югалттым мин. Миндә хәзер хайванлык кына торып калды. Данлы исме. Яга. Данлы исме. Мин тагын берәр җирегез яраланганмы дип торам. Исем югалтуга караганда, яраланудан күбрәк зарар күрүе мөмкин. Данлы исем бит ул кырыс сүз генә. Күп вакыттаны бердә юкка бирәләр һәм юк кына сәбәп аркасында тартып та алалар. Җитәр, кайгырмагыз. Генералның мәрхәмәтен кайтару өчен бик күп юллар бар. Кайчакта бит усал арсланны куркыту өчен гаепсез этне тотып кыйныйлар. Яхшылап үтенсәгез, ул сезгә мәрхәмәтен тагын да күрсәтер. Сез соң кылыч булгап кем артыннан йөгердегез? Нишләде соң ул? Белмим. Шулай мөмкинме инде? Хәтеремдә бик күп вакыйгалар бутала. Ләкин берсен дә ачык итеп хәтерләмим. Тавыш чыкты. Ни сәбәптән чыкты? Белә алмыйм. Я Рабби, ни өчен кешеләр акылларын урлый торган явыз дошманны авызларына алалар икән? Нигә без кәеф сафа вакытында хозурланып, рәхәтлек җимешен татыганда хайванга әйләнәбез икән? Башта акыллы булып та кинәт кенә ахмакка әйлән, аннан инде бөтенләй хайванга әверелимеш. Нинди мәгънәсезлек! Һәрбер артык бакал каһәрле, içindaның шайтан зәһәре. Әйбәт шарап, әйбәт куллана белүчеләр өчен менә дигән нәрсә ул? Юкка хурламагыз аны. Сез миңа шуны әйтегез. Минем сезне яратуыма ышанасызмы, сөекле лейтенант?
Шаңғанға күрә менә ішеп исердем дә. Башкалар кебек сезнең дә кайчак эчеп исерүегез мөмкин. Хәзер инде нишләргә икән мин сезгә өйрәтим. Хәзер бит бездә генерал хатыны генерал. Моны мин шуның өчен әйтәм. Атылла хәзер бөтен игътибарын аның гүзәллеге белән ләззәтләнүгә биргән. Сез Дездемонага барып, дәрәҗәгезне кайтаруга ярдәм итүен сорап, йөдәтеп бетерегез үзен. Ә ул шундый ачык, юмарт, киң күңелле бер хатын ки, берәүнең үтенечен артык белән үтәп чыкмаса, аны үзе өчен зур кимчелек итеп саный. Киңәш әйбәт. Шын күңелдән яратканга күрә сезгә яхшылык телим мин. Мин моңа ихлас күңелемнән ышанам. Иртүк киң күңелле Дездемонага барып, аның ярдәмен сорармын. Былай да барып чыкмаса, мин үземнең бәхетемне бөтенләй югалган итеп исәпләрмен. Барып чыгар. Я, хәерле кич, лейтенант. Миңа каравылга китәргә вакыт. Хәерле төн, намуслы Яга. Я, кем генә инде минем хакта кабахәтлек эшли булып әйтер. Минем биргән киңәш шундый әйбәт, өстәвенә ихлас, саф күңелдән. Атылга якынаю өчен иң дөрес юл. Бит Дездемонаны мондый изге эшкә күндерүдән дә җиңелеш юк. Аның күңелен эшкә, табигатьнең үзе кебек юмарт ул. Ул Маврны теләсә нишләтә ала. Шулай булгач, Кассиога шундый бәхет ишегенә илтә торган туры юл күрсәтәм икән, мине кабахат дип атау ярыймыни? Иблис ләгин олы гынаһларның иң олысын эшләмәкче булса, ул гынаһның тышкы кыяфәтен изге пәрдә белән каплап ала. Мин һәм аны шулай итеп эшләрмен. Бу намуслы ахмак ярдәм сорап яшь Дездемонага барган чакта, ә Дездемона Кассио өчен иренә ялынганда, мин Маврның колагына сезнең хатыныгызның бу яшь егет өчен ялынуында бузык теләк ятмый микән диярмен. Һәм бу ялны арта барган сайын хатынына аның ышанычы һаман кимегәннән кими барыр. Шулай итеп мин Дездемонаның ап-ак эшен кара дигет итәрмен. Ә изгелегеннән ятмә үреп, мин аларны шушы ятмә белән урап алармын. Вакыйга замок алдында бакчада бара. Дездемона, Кассио, Эмилия килеп керәләр. Сез, Кассио, шаныгыз миңа. Сезгә кирәк булган ярдәм өчен бөтен көчем белән тырышачакмын. Шулай итә күрегез инде, сеньора. Бу вакыйга минем иремне дә бик борчыды. Шул кадәр уфтана, әйтесенә шушы бәхетсезлек үз башына төшкән. Ул Яго намуслы, саф күңелле кеше. Сез, Кассио, борчылмагыз, зинһар. Ирем белән сезнең арадагы дуслык җибен үзем ялгармын. Менә Эмиль алдында әйтәм, урыныгызны кире алырсыз, дим. Сеньора, ирегез кайтып килә. Алайса хушыгыз, китим инде. Юк, китмәгез. Минем сезнең өчен ничек итеп соравымны күрерсез. Юк, бүген түгел. Китим мин, хуш. Бүген минем кайфым шундый начар, үз файдама һичбер сүз әйтә алмыйм. Ярый алайса, ихтыярыгыз. Кассио китә. Кулына кагаз тоткан Ателло белән Яго килеп керә. Менә бу инде миңа ошамый. Ни дидең син, Яго? Юк булай. Әгәр дә мин әйтәм, хәер, белмим. Минем хатын белән саубуллашып киткән кеше кем ул? Кассио түгелме? Кем? Кассио? Юк, генерал булмас. Әгәр дә ул булса, сезне күргәч, карак кебек булай качмас иде. Минемчә ул. Дездемона. Ни бар, иркәм Ателло? Менә әле генә ярдәм сорап килгән кеше белән сөйләштем мин. Синең ачуыңа дучар булган. Кем соң ул? Кассио, лейтенантым. Иркәм, әгәр дә син мине сөйсәң, сүзем сиңа тәэсир итә алса, кичер аны. Һәм хәзер үк килеш. Инде ул да сине яратмаса, һәм ул эшне ялгышудан түгел, явыз ният белән кылган булса, димәк, саф күңелле кешеләрне таный алмыйм.
Ya, үтінем сеннен. Қайтар аны зинһар үз урынына. Әлі кеткен кіші улайды ма? Әйе, бик қайғыра мискінкәйім. Хасретінің ярты ауырлығын миңа ташлап кетті. Хәзер инде аның өчен мин дә газапланам. Иркәм, қайтар аны үз урынына. Yok, soңыннан жаным хәзер түгел. Кайчан? Тизме? Мөмкинчелек тугач. Бүген кичкәме? Yok, бүген түгел. Иртәгәме? Өйдә була алмыйм. Крепскә китәм, мөһим эш бар. Ашны да мин анда гына ашарым. Алай булса, берсе көнгә иртән. Яки кичен. Яки сишәмбе көн. Анда да булмаса чәршәмбе көн. Я әйт кайчан? Вакытын билгелә. Ләкин зинһар 3 көннән дә артык интектермә. Бик пошына мискин. Гайбе дә бик нәрсә генә инде. Кайчан килсен соң ул? Я әйт инде. Юк, мин аптырыйм. Әгәр дә син шулай миңа килсәң, синең теләгеңә каршы килә алыр идем микән? Сүз Кассио турында бара. Миңа гашык булып йөргән чакта син бит аңа бөтен серләреңне яшермичә сөйли идең. Хәтта димләргә дә бит син аңа куштың. Кайчагында шулай синең хакта начаррак берәр сүз ычкындырсам, ярсып яклый иде. О, Кассио, хәзер сине гафу иттерү өчен күпме интегергә туры килә. Я, җитәр. Әйт, Кассио кайчан тиз шунда килсен. Күңелендәге һичбер теләгеңне кире кага алмыйм. Җитми кешем. Бу эшең белән миңа зур мәрхәмәт эшләдем дип үзе күрмә тагын. Бу бит синең үз файдаңа әйтелгән сүз. Әгәр дә мин ничек сөюеңне сынамакчы булсам, синең алга мондый гына таләп куймам. Аны үтәп чыгу бик үк җиңел булмас. Һичбер теләгеңне кире какмам. Күңелең ничек тели шулай эшлә. Мин һич каршы килмәм. Дездемоны белән Эмилия чыгып китәләр. Ах, син наян. Бөтен күңелем белән яратмасам, җаным җәһәннәмгә китсен минем. Синнән күңелем бисә, бар дөньяның асты өскә килсен. Генералым, Ни әйтергә телисең, Ягр? мин шуны гына сорамакчы идем. Сеньорга өйләнмәстән элек сезнең аңа булган гыйшкыгызны Микаэль Кассио белә иде. Барысын да белә иде. Бу сорауны нигә бирдең әле? Булай гына, бер фикерне генә ачыкларга иде. Нинди фикер? Мин аларны бер-берсе белән таныштыр дип уйламаган. Таныш, күптән таныш, хәтта безнең арабызда йөрде. Чынлап әйтәсезме? Чынлап? Сиңа нәрсә булды? Моннан нинди мәгънә чыгарасың? Әллә ул намыссызмы? Намыслы. Ул намыслы. Миңа калса... Әй, ни уйлыйсың? Ни уйлыйммы? Күпле ант итеп әйтәм, һәр тавышка җавап бирә торган урман кебек ул кабатлый минем сүзләремне. Әйтерсеңә аның күңелендә кот очыгыч яшерен серләр ята. Әйт, ни уйлыйсың син? Кассияның минем хатын белән исәнләшеп китеп барганын күреп алдың да, ошамый бу миңа дидең. Нигә? Нәрсә ошамый? Әйт. Аннан тагын ул һәр вакыт безнең арабызда йөрде дигәч, син аптырап калдың да, чынлап әйтәсезме дип куйдың. Аннан башыңа килгән шомлы уйны яшерергә теләгәндәй, кинәт кашларыңны җыелып, тынып калдың. Мине саф күңелдән хөрмәт итсәң, сөйлә ул уеңны. Минем сезне ничек хөрмәт итүемне беләсез. Әйе, беләм. Әнә шуның өчен дә синең ярты-йорты бу сүзләрең мине шомландыра. Кассионың күңеле сафлыгына мин ант итәргә әзер. Мин дә шулай. Кеше тыштан саф күренә икән, эчтән дә ул саф булырга тиеш. Күңеле бозык икән, саф күңелле, пак намыслы булып күренмәсен. Дөрес, тыштан саф күренә икән, эчтән дә ул саф булырга тиеш. Менә шуның өчен Кассионы саф күңелле дип уйлыйм мин. Юк, монда нәрсәдер бар. Зинһар уйларыңны боргаламый гына, ачык итеп сөйлә. Әгәр дә ул әшәке уй булса, тартынмыйча начар сүзләр белән сөйлә миңа. Ах, генерал,
Кешіргіз зинһар, күңлемдәге уйны сөйләтергә телисез сез. Әгәр дә минем уйым әшәке уй булса. Син дустыңның мәсхәрәлегеннән күрә торып, аннан уйларыңны яшерәсең икән, бу хыянәт. Генерал, бәлки минем уйым ялгыш уйдыр. Минем табигатым шундый инде, һәр нәрсәдән әшәкелек эзләп тик йөрим. Шундый ук барып шикләнүләр белән әллә ниләр эшләп беткән бар. Шуның өчен мин үтенәм сездән, нигезе нык булмаган сүзләремә илтифат итмәгез. Һич дәлилсез минем коры шикләремә карап, тынычлыгыгызны какшатмагыз. Моның белән нәрсә әйтергә телисең син, Яго? Генералым, хатын-кыз өчендә, ир өчендә керсез исем, намус, иң кадерле, иң мөкаддәс нәрсә. Берәү минем акча ямчыгымны урлый икән, әле бу югалту ул кадәр зур югалту түгел. Бүген миндә ул, иртәгә анда, электә ул меңләр кулыннан үткән. Әгәр дә инде минем намусымны урласа, менә бусы инде башка. Дөрес, ул аның белән байымый, ләкин мин ул тамам белдерә. Шаһит, синең бу уйыңны мин барыбер белермен. Юк, сеньор, йөрәгемне тартып алсагыз да, барыбер аны сезгә әйтмәс идем. Менә ничек? Генерал, зинһар көнчелектән сакланыгыз. Ул ямь-яшел күзле юка йылан мәсхәрәләп көлә корбаныннан. Хыянәтче хатынын ташлый алган мөгезле ир мең кат бәхетле ир. Шиккә чумып көннәү ялкында кия хатын ташлый алмый аклыннан шашып сөйгән иргә Алла түзем бирсен. Бу котышкыч. Раббым, үзең сакла көнчелектән. Сез бөек инглиз драматургы Уильям Шекспирның Отелло трагедиясе буенча эшләнгән радио тамашаның беренчелешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар. Отелло РСФСРның халык артисты Камал Үшінші, Дездемона РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Шахсанам Асфандиярова, Эмелия РСФСРның халык артисты Фатима Ильская, Дож СССРның халык артисты Фуат Халитов, Родриго Татарстанның халык артисты Дилюс Ильясов, Кассио артист Вакил Закиров, Брабанцио СССРның халык артисты Габдулла Шамуков, Яго Татарстанның халык артисты Хаким Салимжанов, Монтано РСФСРның халык артисты Ринат Тажетдин. Алып баручы РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Камал Саттарова. Режиссеры Татарстанның халык артисты Хаким Салимжанов. 1963 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең дәвамы иртәгә 15 сәгать 35 минутта яңгырар. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Казан сөйләй. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга инглиз драматургы Уильям Шекспирның Отелло трагедиясе буенча эшләнгән радио тамашаның икенчелешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Татарстанның халык артисты Хаким Салимжанов. Отелло РСФСРның халык артисты Камал Үшінші, Дездемона РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Шахсанам Асфандиярова, Эмелия РСФСРның халык артисты Фатима Ильская, Дож СССРның халык артисты Фуат Халитов, Родриго Татарстанның халык артисты Дилюс Ильясов, Кассио артист Вакил Закиров, Брабанцио СССРның халык артисты Габдулла Шамуков, Яго Татарстанның халык артисты Хаким Салимжанов, Монтано РСФСРның халык артисты Ринат Тажетдин. Алып баручы РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Камал Саттарова. Тапшыру магнитофон тасмасына 1963 елның сентябрендә язып алынган. Син наян, бөтен күңелем белән яратмасам,
Canım cehennemge gitsin benim. Sinden ko'nglim bitsa, бар dünyanın astısga kelsin. Генералым, Niye aytıratılısın yağı? мен шуны гына сорамакчы идем. Сеньорга өйләнмәстән элек сезнең аңа булган гыйшкыгызны Микаэль Кассио белә иде. Barısın da bileydi. Bu sıravını niye verdin eli? Булай гына бер фикерне генә ачыкларга иде. Nindi fikir? Мин аларны бер-берсе белән таныштыр дип уйламаган. Tanış, күптән tanış, hatta bizim aramızda yerdi. Чынлап әйтәсезме? Çınlap? Sina nerse buldu? Bundan nindi mağına çıkarasın? Elle ol namussuz mu? Намыслы. Ol namuslu. Миңа калса, Niye oyluyorsun? не уйлыйммы? Көпле ант етіп әйтәм, her тауышқа cevap бере торган урман кебек ул кабатлый минем сүзләремне. Әйтерсеңә аның күңелендә коты чыгыш яшерен серләр ята. Niye ойлыйсың син? Кассияның минем хатын белән исәнләшеп китеп барганын күреп алдың да, ошамый бу миңа дидең. Нигә? Нәрсә ошамый? Аннан тагын ул һәр вакыт безнең арабызда йөрде дигәч, син аптырап калдың да, чынлап әйтәсезме дип куйдым. Аннан башыңа килгән шомлы уйны яшерергә теләгәндәй, кинәт кашларыңны җыерып тынып калдың. Мине саф күңелдән хөрмәт итсәң, сөйлә ул уйыңны. Минем сезне ничек хөрмәт итүемне беләсез. Беләм. Әнә шуның өчен дә синең ярты-йорты бу сүзләрең мине шомландыра. Кассионың күңеле сафлыгына мин ант итәргә әзер. Мин дә шулай. Кеше тыштан саф күренә икән, эчтән дә ул саф булырга тиеш. Күңеле бозык икән, саф күңелле, пак намыслы булып күренмәсен. Дөрес, тыштан саф күренә икән, эчтән дә ул саф булырга тиеш. Менә шуның өчен Кассионы саф күңелле дип уйлыйм мин. Юк, монда нәрсәдер бар. Зинһар уйларыңны боргаламый гына, ачык итеп сөйлә. Әгәр дә ул әшәке уй булса, тартынмыйча, начар сүзләр белән сөйлә миңа. Генерал, кичергез зинһар, күңелемдәге уйны сөйләтергә телисез сез. Әгәр дә минем уйым әшәке уй булса, Синең дустыңның мәсхәрәләнгәнен күрә торып, аннан уйларыңны яшерәсең икән, бу хыянат. Генерал, бәлки минем уйым ялгыш уйдыр. Минем табигатым шундый инде, һәр нәрсәдән әшәкелек эзләп тик йөрим. Шундый ук барып шикләнүләр белән әллә ниләр эшләп беткән бар. Шуның өчен мин үтенәм сездән, нигезе нык булмаган сүзләрмә илтифат итмәгез. Һич дәлилсез минем коры шикләремә карап, тынычлыгыгызны какшатмагыз. Моның белән нәрсә әйтергә телисең син, яга? Генералым, хатын-кыз өчендә, ир өчендә керсез исем, намыс, иң кадерле, иң мөкаддәс нәрсә. Берәү минем акча янчыгымны урлый икән, әле бу югалту ул кадәр зур югалту түгел. Бүген миндә ул, иртәгә анда, элек тә ул меңләр кулыннан үткән. Әгәр дә инде минем намысымны урласа, менә бусы инде башка. Дөрес, ул аның белән байымый, ләкин мин ул тамам белдерә. Шаһит, синең бу уйыңны мин барыбер белермен. Юк, сеньор. Йөрәгемне тартып алсагыз да, барыбер аны сезгә әйтмәс идем. Менә ничек? Генерал, зинһар көнчелектән сакланыгыз. Ул ямь-яшел күзле юка йылан мәсхәрәләп көлә корбаныннан. Хыянәтче хатынын ташлый алган мөгезле ир мең кат бәхетле ир. Шиккә чумып көннәү ялкында кия хатын ташлый алмый аклымнан шашып сөйгән иргә Алла түзем бирсен. Бу котышкыч. Раббым, үзең сакла көнчелектән. Тукта. Бу сүзләрне син ни өчен сөйләдең әле миңа? Әллә мине көнчелектән киеп җаны сыкрап көн-төн газапланыр дидеңме син? Яңа ай туган сайын өр-яңа шик туа башлады дидеңме әллә миндә? Юк, ягы юк. Мин андыйлардан түгел. Күңелемне андый вак, җирәнге шикләнү белән тутыру кебек түбәнлеккә төшәм икән, аңгыра сарык дип атасың мине. Хатыныгыз матур, киенергә,
Кеше арасында күренергә бик ярата, үзен иркен тота, матур җырлый, бии, уйный, көлә. Сүзгә тапкыр диләр икән. Әйдә, сөйләсеннәр. Моңа мин көнләшмәм. Күңеле таза булгач, бу сыйфатлар аны фәкать матурлата гына. Хатын-кызны кызыктыра торган сыйфатларым аз булуына да мин бер дә борчылмыйм. Чөнки ул мине сайлаганда күзле иде. Юк, миңа күрү кирәк. Күреп шикләнергә, һәм ул шикне дәлил табып дөресләргә кирәк. Дөресләнсә, икеләнеп тормам. Гышкымны да, көннәү тойгыны да төбе тамыр белән йолкып ташлармын. Моңа мин шат. Инде булай булгач, сезне ничек хөрмәт итүемне ачыграк итеп күрсәтергә батырчылык итәм. Әлегә менә дип күрсәтерлек дәлилләрем юклыгын юк. Шулай да киңәшем шул сезгә. Хатыныгызны бик нык күзәтегез. Бигрәк тә ул Кассио белән бергә булган чакта. Көнчелеккә бирелеп сукыраймагыз. Шулай аларның сафлыгына да бик ышанмагыз. Саф күңелле, пак намуслы ирнең сукыраюын теләмим мин. Шуңа күрә әйтәм, зур игътибар белән күзәтегез. Венеция хатыннарын беләм мин. Ирләреннән яшерен этлекләрен тик Алладан гына яшермиләр. Ул халыкның күңел сафлыгы бит гөнаһлардан пак булуда түгел, аны оста итеп яшерә белүдә. Шулай уйлыйсыңмы? Сезгә чыгып алдады бит үзенең карт атасын. Хатта сезнең күз карашыгыздан дер-дер titrәп куркып йөргән булды. Үзе шул ук вакыт сезне сөйгән. Синең сүзең дөрес. Шулай булгач, үзегез уйлап карагыз. Әле япь-яшь, нинди хәйләкәр. Атасының күзен шундый оста итеп томалады, теге бичара карт сезне сихерче дип гаепләде. Мин бик ярап киреп киттем бугай. Сезне артык яратуым өчен зинһар мине кичерегез, сеньор. Мин мәңге бурычлы синең алда. Минем сүзләр сезне борчый ахры. Юк, һич юк. Мин борчудан куркам. Hayır, meni bu сөйләгән сүзләр сезне чын күңелдән яратканга сөйләнүе аңлашылса кирәк. Сез борчыласыз, генерал. Зинһар минем сүзләремнең әһәмиятен артык тирән әйтеп җибәрмәгез. Бу шик кенә бит. Мин тирән әйтмим. Әгәр андый нәрсә була калса, сүзем белән үзем теләмәгән бик зур әшәкелек эшләдем мин. Кассио бит минем иң якын дустым. Генерал, күрәм, сез борчыласыз. Юк, берни юк. Булай гына. Юк, шуны беләм мин. Дестемонаның бозык кыз булуы мөмкин түгел. Ходай озын гомер бирсен аңа. Сез аңа мәңге ышаныгыз. Бит кай чагында кешеләрнең хисләреннән күзе томалана. Әнә шул. Бөтен эш тә шунда. Батырчылык итеп ачык әйтим, иле, заты, нәсле, каны белән үзенә якын булган егетләрнең тәкъдимнәрен кире какканлыгын үзегез беләсез. Табигатьтә һәркем үз тиңенә омтылучан. Кай чагында бу табигый тойгы бозылып китеп, кеше тәм, ләззәтне әллә кайдан эзли. Бу бузыклык. Кичерегез, зинһар, бу сүзләрне мин Дездемонага төбәп әйтмим. Шулай да мин сезнең өчен куркам. Бер көн килеп, сезне үз иленең егетләре белән чагыштырып, алдандым дип үкенмәгә идем. Хуш. Әгәр тагын да булса сизән итә калсаң, миңа белдер. Хатыныңа әйт. Ул күз колак булсын. Бар. Сау булыгыз. Нигиләндем. Мин үтенәм сездән, генералым. Зинһар көнчелеккә бирелмәгез. Вакыт үтәр, бар да ачыкланыр. Әгәр теләсәгез, Кассионы үз урынына кайтарыгыз. Булай ул хезмәтен һәйбәт алып барды. Ләкин бераз сабыр итеп тору зарар итмәс. Чөнки читтән торып, күңелендәге уен, теләкләрен ачыграк итеп белә алырсыз. Аннан тагы шуны хәтерләгез. Әгәр хатыныгыз аның өчен
бик ялынып сорый икән, димәк, алар арасында ни булса бар. Ләкин әлегә минем сүзләремә бик таянмагыз, зинһар. Мин бит бик вак нәрсәдән дә шикләнүчән. Шуның өчен бу сүзләремә карап, хатыныгызны зинһар борчымагыз. Үз-үземне тоталырмын мин. Сәламәтлек теләп, башым иям. Аллачыным, әгәр син мине үсенмәсәң, сиңа бәйләнгән бау, нечкә йөрәк кулларынан торса да барбер үзәрмен мин аны. Әйтә, күңелем кайда тели шунда юнәл. Тәнем кара минем. Татлы телле тәти егетләр күксили белмим. Бәлки инде яшем үтеп барадыр. Хатыным юк хәзер. Алдандым мин. Әнә үсе килә. Дәстем анам, әгәр синең күңелең саф булмаса, Хода үз үзеннән көлгән була. Юк, шанмыйм аңа. Дездемона белән Эмилия килеп керәләр. Бу ни эшең инде, җаным Ателла? Кунакларың анда җыелып бетте, аш куелды, алар сине көтә. Мин гаепле. Тавышың зәгыйфләнгән. Әллә урыйсыңмы? Былай гына баш авырта. Төнлә йокламадың. Шуңадыр ул. Килче, кысып бәйлим. Бер сәгатьтән берни булмас бетәр. Ташла. Яулыгың бик кечкенә синең. Яулыгын тартып ала, ул идәнгә төшә. Үтәр әле. Әйдә минем белән. Ателла белән Дездемона китәләр. Менә шөкер, яулык минем кулда. Бу мавырдан аңа беренче бүләк. Минем җүләр ирем, ни өчендер шул яулыкны миңа урлап бир дип, 100 кат ялынгандыр. Дездемона бу яулыкны һич кулыннан төшерми. Ул сөйләшә аның белән, үбә. Бу яулыкның Ателласы каберенәчә сакла дигән икән. Шу, үрнәңне күчереп алыйм да, шундый яулык чигәргә бирәм. Ул яулыкны мин ягыга бирермен. Нигә кирәктер ул аңа, белмим. Мин тик аның назлы теләген генә үтим. Япа-ялгыз монда нишләп йөрисең? Я, шәпшемә. Миндә синең өчен бер нәрсә бар. Ул бер нәрсә миңа күптән таныш. Тукта, шу, син ни турында сөйлисең? Ахмак хатыным турында сөйлим. Аллай, яулык өчен миңа нәрсә бирерсең? Нинди яулык? Нинди яулык? Ателла, сеньорга бүләк иткән яулык. Син ничә тапкыр миңа урлап бир дип. Урладыңмы? Юк, урламадым. Чык калды. Ә мин алдым. Менә. Син хәзинә, хатынына түгел, хәзинә. Я бир әле монда. Иңелек әйт. Сиңа нигә кирәк ул? Ни өчен? Һаман урла дип теңкәмә тидең. Анда синең ни эшең бар? Әгәр дә артык зур кирәге булмаса бир. Аның югалганын сизеп калса, акылыннан шашар мискин сеньорым. Син аңа мин бер нәрсә белмим диген. Миңа кирәк ул. Ярар кит моннан. Моны мин Кассияның бүлмәсенә төшереп калдырырмын. Һәм ул табар. Бераз агу салынды бит инде. Шик бит ул үзенең табигаты белән шул ук агу. Башта көчсез, тәме дә беленер-беленмәс кенә була. Канга кереп алса, күкерт сыман дөрләп яна башлый. Әнә үзе, минем уем дөрес түгелмени? Хәзер инде Мәктә, Мандрагорада йоклатучы барлык даруларда кичәге йокыңны кайтара алмас. Хыянат. Мине алдау, мине. Мин ант итәм, шиккә чумып йөргәнче, чынлап алдануың артык. Генералым. Кит янымнан. Мине син җәзага дучар иттең.
Хатынымның бозыклыгын білу нигә кирәк иде миңа? Нигә? Якын тыныч, күңелем ачык иде. Әлегә кадәр аның ирнендә касси үпкәнесне күрмидем. Хәзер инде бар да бетте. Сау бул тынычлыгым, якты бәхтем. Сау булыгыз батыр гаскәрләрем. Шөһрәт сихиssen батырлыкка әйләндерә торган бийек көрәш, сугыш яланнары. Сау бул ярсу атым. Күңелләрен ашкындыра торган дәртле быргы барабаннар тавышы, флейта моңы, данлы байрак, җиңү тантанасы. Сау булыгыз, зилес тавыш белән үкрүче, шымлы авыр туплар. Аталлының барыр юлы бетте. Мөмкинме бу? Явыз дәлил табып, хатынымның бозыклыгын исбат ит. Җаным белән ант итеп әйтәм, минем ачуыма дучар булганчы эт булуың артык булыр иде. Менә кая кадәр килеп җитте. Күрсәт миңа, булмый икән исбат ит, шундый дәлил китер, сүзләрендә энә эче кадәр шик калмасын, юкса үлем. Газиз генералым. Әгәр саф хатынга яла ягып, ялаң белән минем йөрәгемне кисәкләргә турый торган булсаң, диненнән яз, ваз кичмештаңнан, явызлыкка өстә, синең эшне күреп күк еласын, дәһшәтеннән җир тетрәсен. Ләкин нинди генә явызлыклар кылсаң да, зур җәзага лаек булу өчен, моннан да зур гына эшли алмас. Кичер мине, Раббым. Кешемесез. Сездә шәфкать дигән нәрсә бармы? Моннан соң мин хадим түгел сезгә. Ахмак! Менә җимешле турлыкның син ялганчы. Эй, син шахшы дөнья! Күр менә туры саф күңелле кеше булу нинди куркынычлы. Сабагыз өчен рәхмәт сезгә. Дуслык җәбер чыганага булгач, мин дус булмам хәзер һич кемгә. Тукта, сабыр. Бәлки тугрысыңдыр. Акыллы булырга теләр идем. Турлыкның нинди файдасы бар? Мин ант итеп әйтәм, бөтен дөнья белән. Бер карасам, хатыным бик саф кебек. Бер карасам, хыянәтче кебек. Синең сүздә бер дөрес кебек. Бер карасам, ялган, яла кебек. Дәлил кирәк миңа. Дәлил кирәк. Хатынымның йөзе, Диананың нурлы йөзе кебек аппак иде. Хәзер инде минем тәнем кебек ул каралды. Пычаклар, баулар, ут һәм агу, җир йөзендә үч алырлык тагы нинди чаралар бар. Мондый хыянәтне мин күтәрә алмам. Тизрәк дәлил китер миңа. Дәлил китерүемне телисезме? Телимме? Юк, талап итәм, талап. Мөмкин. Тик ничек күрсәтим икән? Сезгә соң мин нинди дәлил әйтергә тиеш? Бәлки эшләрен эшләгәндә өсләренә барып чыгу кирәктер. Үлем, ләгънәт. Тик белмим, сез аларны андый кыяфәттә очрата алырсызмы? Ай, яшерен эшлиләр бит алар аны. Белсә дә шул түшәк кенә белә. Сезгә нинди дәлил китерим мин? Кәҗә, маймыл, бүре, этләр кебек дәртләреннән ятларын онытып китмәс инде алар, сакланырлар. Хаклык ишегенә илтә торган дәлилләрем канәгатьләндерсә, андыйларны китерә алам. Китер. Аның хыянәтен исбат иткән нинди булса җанлы дәлил китер. Мөмкин. Көннәрнең берендә без Кассия белән бер түшәктә ята идек.
Тишим сызлағанға түн бойына йоклый алмый яттым. Шундый йомшак кешеләр бар. Алар үнендә уйлап йөргән яшерен уйны йокы аралаш сөйлиләр. Кассио да шундый кеше. Шунда ул саташып, сак булыйк без бәгърем, о диздем аны, белмәсеннәр безнең гышкыбызны дип минем кулымны кысып тотты. Җаным, бәгърем дигән була миңа. Эй, тотынды мине бу бәргә, иреннәремне үзәп дип торам. Миңа бөтен тәне белән сырышып үбә, җылый. Сине кара гарәп кочагына аткан бу язмышка ләгънәт дип кычкырды. Бу котышкач. Соң төш кенә бит бу. Бу төш. Ләкин төш булса да, өндә булган яшен эшне ачып, кочык сала ул күңелгә. Өстәвенә ашык булмаган башка дәлилләрне ачыклый. Вак кисәкләргә изгәлим мин аны. Шу, акылыгызны югалтмагыз. Без бит әле берни дә күрә алмадык. Бәлки аның һичбер гайбы юктыр. Шуны сез әйтегез. Хатыныгызда җиләк төшерелгән кул яулыгы күргәнегез бар име? Яулык? Аңа минем беренче бүләгем ул. Ансын белмейдім. Кассиодан нәк шул төсле яулык күреп калдым. Битен сөртеп алды. Мөгаен ул сезнең хатыныгызның яулыгы. Әгәрдә ул булса, ул яулыкмы, башкамы, тик сезнең хатыныгызның яулыгы ул. Тагын да бер дәлил. Ни өчен соң ул кабахатның җаны 40 мең түгел, бер җан бик аз миңа, үчем кайтмас бер җан белән. Хәзер күрәм. Барсы да дөрес. Күр, ягы күр. Саф мәхәббәтне мин һавага өрәм. Ул юк хәзер. Эй, кара үч. Төпсез җәһәннәмнән җир өстенә үрәл. Шу, тынычланыгыз. Кан, ягы кан. Туктагыз, шу. Бәлки әле бу фикердән кайтырсыз. Юк, бер кайчан да кайтмам. Понсуның бозлы дулкыннары кире борылуны белми. Һаман алга, пропагандистка, Гелеспондка ургылганы кебек, минем канлы бу ниятым һаман алга агар, кире юлды белмәс. Мәхәббәткә кайтып ул йомшамас. Канлы үчкә йотлып кына сүнәр ул. Мәрмәр күккә карап мин ант итәм, сүзләремнән кире кайтмам. Сез бүйек инглиз драматургы Уильям Шекспирның Отелло трагедиясе буенча эшләнгән радиотомашаның икенче өлешен тыңладыгыз. 1963 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең ахыры тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң яңгырар. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга инглиз драматургы Уильям Шекспирның Отелло трагедиясе буенча эшләнгән радиотомашаның ахырын тәкъдим итәбез. Режиссеры Татарстанның халык артисты Хаким Сәлимҗанов. Рольләрне башкаралар. Отелло, РСФСРның халык артисты Камал Үшенче, Дездемона, РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Шахсанам Асфандиярова, Эмилия, РСФСРның халык артисты Фатыма Ильская, Дош, СССРның халык артисты Фуат Халитов, Родриго, Татарстанның халык артисты Дилюс Ильясов, Кассио, артист Вакил Закиров, Брабанцио, СССРның халык артисты Габдулла Шамуков, Яго, Татарстанның халык артисты Хаким Сәлимҗанов, Монтано, РСФСРның халык артисты Ринат Таҗетдин. Алып баручы РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Камал Саттарова. Тапшыру магнитофон тасмасына 1963 елның сентябрендә язып алынган. Хәзер күрәм. Барсы да дөрес. Күр, ягы күр.
Saf muhabbetni min havaga ürem, ol yok hazır. Ey qara uş, tipsiz cehennemden şiir üstüne urel. Şu tınışlanığız. Kan, yağı kan. Tuktağız şu. Belki eli bu fikirden qaytırsız. Yok, bir qayşanda qaytmam. Ponsu'nun buzlu dulqınları geri burulunu bilmey. Haman alga, propagandistqa, girispontqa urgulğanı kibik. Menim qanlı bu niyetim haman alga agar, geri yoldu bilmez. Muhabbetke qayda bul yumuşamaz. Qanlı uçka yutulup qına süner ul. Mermer kökke qarab min ant etem. Sözlerimden geri qaytmam. Toktağız. Ey siz kökte yangan pak yıldızlar, şahit bulunuz. Yağı, bar aklın, kulun hem yüreğin, bütün kişin mıskıllangan Atıllı'nın uşun alı hizmetine bağışlıyor. Ул тик миңа әмір генә бирсен. Нинди генә канун әмір булса да, саф, мөкаддәс бурчым итеп үтәрмен. Дуслык белән биргән бу антыңны күпертелгән сүзләр белән түгел, саф йөрәгем белән кабул итәм һәм хәзер үк аннан файдаланам. 3 көннән соң син миңа Кассио инде яшәми дип хәбәр китер. Дустым үлде. Ләкин хатыныгыз тире калсын. Ләгънәт ул хыянәтчегә, ләгънәт. Әйдә хәзер киттек минем белән. Güzel kıyafetli ул шайтанны тизрәк һәлак итү турында фикер йөртергә кирәк миңа. Син бүгеннән минем лейтенантым. Мәңге сезнең туры хезмәтчегез. Дездемона белән Эмилия килеп керәләр. Яулыгымны кайда төшердем икән, Эмилия? Белмим, сеньора. Аны югалтканчы алтын белән тулы янчыгымны югалтырга риза булыр идем. Булай Атыллы шанада миңа ышануын, түбән кешеләрдә була торган көнчелектән өстен аның күңеле. Ләкин моннан шикләнүе мөмкин. Көнче түгелме? Кем улмы? Юк, ватанның ысык яшында янып беткән аның алтыйгысы. Әнә, кайтып килә. Кассионы үз урынына кайтармыйча, һич тынычлык бирми мин аларга. Атыллы килеп керә. Кәйфең ничек, җаным? Хәзер әйбәт. Атыйгыны яшу нинди авыр. Синең кәйфең ничек соң, Дездемона? Минем һәйбәт. Bir кулыңны. Кулың нинди тымлы синең. Әле картлык белән кайгы хәсрәт белән таныш түгел ул. Бу дәрт һәм юмартлык галәмәте. Ләкин монда бер сөйкемне генә бик кечкенә шайтан ялаган. Аның бик тиз кытырып китүе мөмкин. Әйбәт кул һәм үзе шундый тура. Сүзең дөрес, җаным. Мәңгелеккә йөрәгемне тапшырды ул. Әйе, юмар! Элек заманнарда кул һәм йөрәк бергә биреләйде. Хәзер инде кул йөрәксез генә тапшырыла. Сүзләреңне аңламыйм. Яташлы. Шуны әйтсен миңа. Биргән вәгъдәм кайчан үтәләчәк? Нинди вәгъдә? Синең белән сөйләшергә килсен дип, Кассиога кеше җибәрдем мин. Бүген миңа бик нык тымау төшкән. Бир яулыгыңны. Менә ул. Юк. Теге бүләк иткән яулыкны бир. Ул янымда юк. Юк. Әйе, монда юк. Яхшы түгел. Аны әнемә чигән кызы бүләк итеп биргән. Ул күрәсә булган кешеләрнең күңелендәге бар уйларын белгән. Әнемә яулык биргән чакта булай дигән. Яныңда йыртмыны. Бу яныңда чакта ирең сине сөяр. Әгәр дә югалтсаң, яки берәрсенә бүләк итеп бирсәң, ирең башкаларга китәр дигән.
Күз алман кебек сакла бүләгемне. Кемгә булса бирсәң, я югалтсаң, башыңа тиңсез бәла килер. Мөмкинме бу? Ул тылсымлы яулык. Җирдә 200 ел гомер сөргән изге хатын чиккән ул яулыкны, җибән изге кортлар үрләгәннәр. Ул җепләрне гафиф яшь кызларның йөрәк каны белән буяганнар. Дөресме бу? Дөрес. Шуның өчен сакла. Әгәр дә бу дөрес булса, ул яулыкны бөтенләй күрмәүем артыграк булыр иде. Ничек? Тавышың нинди шомлы. Әйт, югалттың. Юкка чыктым, әйт тизрәк. Раббым, югалмады, ләкин... Кабат әйтәм, югалмады. Бир яулыкны күрсәт. Күрсәт алам, ләкин теләмим. Мин күреп торам, сүзне икенче ябырмак буласың. Рөхсәт ит, Кассио килсен монда. Бир яулыкны. Куйшы, зинһар. Оннан һәйбәт кеше бер кайдан да эзләп таба алмассың. Яулык. Ялынып сырым, Кассио турында сөйләшик, зинһар. Яулык. Ул үзенең бөтен бәхтен синең дуслыгыңа нигезләде. Зур куркынычларны аның белән бергә татыдыгыз. Яулык. Ышан, бу хөкемең синең гадел түгел. Кит янымнан. Көнче түгелмени? Мондый чагын күргәнем юк иде. Ул яулыкта ахыры чын-чыннан да тылсым бардыр. Аны югалтуым минем өчен нинди бәхетсезлек. Ирне 1-2 елда гына белеп булмый. Әнә, ирем белән Кассио килә. Башка юл юк. Моны тик ул гына рәтли ала. Әнә ул үзе дә бик бәхетле икәнсең, бар сора. Я, ни бар, Кассио дустым? Сөйлә. Һаман шул үтенеч инде, сеньора. Тагын да үтенәм. Мине яклап, саф йөрәгем белән хөрмәт иткән шул кешенең мәрхәмәтен зинһар кайтарыгыз. О, Кассио, саф күңелле дустым. Тырышудан хәзер һич файда юк. Ул элекке түгел хәзер. Бераз сабыр итү кирәк булыр. Кулдан килгән кадәр тырышырмын. Шуның белән канәгатьләнегез. Ачуландымы, генерал? Нигәдер борчылып чыгып китте. Ничек? Ачуланды дисезме? Мин туп ядрәсе саптан солдатларын кырган чакта күргәнем бар. Үз янында торган туган энесен җен шикелле очып барган ядрә кисәкләргә өзгәләде. Ул чырайда сытмады. Шушы кеше ачуландымы? Бу юкка түгел. Бик зур сәбәп бардыр. Барып белим. Барып белче, зинһар. Нинди булса бер хәл бардыр. Бәлки Венециядән берәр төрле начар хәбәр алганнардыр. Бәлки Кипрдан нинди дә булса бер хыянат ачылгандыр. Ходай кушып, борчылуга сәбәп көнләшү булмыйча берәр төрле дәүләт эшенә була күрсен. Раббым, алай көнләштерә торган бер нишләгәнем юк бит минем. Бу сүз көнчеләргә җавап түгел. Көнләшергә сәбәп кирәк түгел. Көнче кеше сәбәп булган өчен көнләшми бит. Ул көнләшә фақат табигате көнче булган өчен. Көнчелек ул нәкъ аждаһа кебек. Ул үзеннән үзе буазлана һәм үзеннән үзе туа үсә. Раббым, үзең сакла Ателланы андый аждаһадан. Амин, сеньора. Кипр замок алды. Ателла белән Яга килеп керәләр. Сез һаман шулай уйлыйсызмы? Яшерен бер үбүдән нәрсә була? Яшерен үбү зур җинаят. Яки дус егете белән шәрә килеш гөнаһ кылмый гына яткан икән. Шыр ялангач гөнаһ кылмый яту бу күз буяу шайтан каршысында. Олы эш юк икән, гөнаһ та юк. Аннан хатыныма бүләк итеп яулык бирәм икән. Шуннан. Яулык аның милке була. Аны ул теләсә кемгә бирә ала. Намусы да бит аның милке. Аны да кемгә тели шуңа бирә аламы? Намус нәрсә? Күзгә күренми ул. Саф намуслы булып күренүче бик күпләрдә намус бөтенләй юк.
Әмма яулык... Титеп әйтәм, мин шатланып оны тойдым аны. Кассида күрдем дидем әле син. Күрсәм нәрсә булган? Ягы бу начар. Кассиодан сезне хурлый торган андый-мондый сүзләр ишетәм икән, моңа карап нигә борчылырга? Сиңа бер нәрсә әйттем әллә? Әйтте. Ләкин андый юк бар сүздән антлар итеп тануы да мөмкин. Соң ни диде? Улмады. Ләкин белмим. Ничегрәк итеп әйтим икән? Мин ди аның белән яттым ди. Янындамы? Янындамы анда, өстендәме? Ничек теләсәгез шулай аңлагыз. Аның белән яткан, аның белән... Бу нинди кабахатлык. Яулык. Үстерелән сөйләп бирүе. Яулык. Барында сөйләтергә дә асарга, як иңелеп асарга, аннан сөйләтергә. Бүтән тәнем дер-дер калтырый. Борыннар, колаклар, иреннәр. Мөмкинме бу? Үз теле белән сөйләп биргән. Яулык. Шайтан. Отелло хуштан язып егыла. Эшлә, агуым, эшлә үз эшеңне. Ышанучан ахмак бәндәләрне менә шулай яулыйлар. Һич керсез, пак күңелле, туры хатыннарны менә шулай пычраталар. Вакыйга Отелло бүлмәсендә бара. Отелло белән Эмилия килеп керәләр. Димәк, сез берни дә күрмәдегез? Юк, күрмәдем. Андый шикләнерлек сүз дә ишетмәдем. Касси белән очрашканын күргәнсең бит. Күрдем. Ләкин мин аларны һәр бер сүзен ишетеп тордым. Андый гаепләрлек эш күрмәдем. Бәлки ара-тирә пышылдашып сөйләшкәннәрдер. Юк. Сине берәр төрле йомыш белән җибәрмәделәрме? Юк, бер кашан. Перчатка, веер, маска алырга дип. Юк, генерал. Гаҗәп. Сеньораның күңеле саф. Аның сафлыгына җаным белән ант итәргә әзер. Инде сеньора да саф булмаса, димәк бәхетле юк дөньяда. Димәк хатыннарның иң сафы да гайбәт кебек пычрак булып чыга. Чакыр үзен. Дезимона килеп керә. Нәрсә тели минем хөкемдарым? Монда кил, сөеклем. Ни бар? Күзләремә кара. Туры кара. Сүзләреңнең сирен аңлый алмыйм. Эмилия, хәзер инде үз эшеңә тотын. Ишек төбен сакла. Гашыкларны ялгыз калдыр. Берәр кеше килсә, тамак кырып яки тавыш биреп безгә белдер. Мондый вакытларда ничек эш итәргә кирәген беләсең бит. Я бар. Аңла, динһар, мин ялварам. Мәгънәсе ни шундый сүзләреңнең? Күрәм фақат синең ярсуыңны, ләкин сирен аңлый алмыйм. Я әйт, син кем? Тугры саф хатыны. Ант ит, мин саф дигән. Худа шаһид. Худа синең җәһәннәмдәй кара мәкерле җан икәнеңә шаһид. Гөнаһым ни, кемне алдадым мин? Дистем ана, дистем ана, кит. Рабба, нинди шомлы көн бу. Син елыйсың. Мин сәбәпчемни бу яшьләргә. Әгәр дә күк җимереп бар шатлыгым, баш өстемдә михнәт, кайгы, хәсрәт, иксез, чиксез әче хурлыкларын көчле яңгыр кебек куеп түксә, әле күңелемнең бер читендә мин сабырлык таба алыр идем. Ләкин монда, рухым җәннәтендә, минем рухым өчен урын бетсә, бу чакта инде син сабырлык, алсы йөзле фәрештәдәй кыяфәтен җуеп, кат очыргыч сыбаныга әйлән. Шулай да әле минем сафлыгыма ышанасыңдыр дип өмет итәм. Ышанам.
ит базарындағы шақшы чебенлерінің сафлығына ышанған көк. Раббым, өзім білмей тұрған günahım не? Bu ғажайып матур, аппақ кағаз, шушы қадар güzel kitap niga? Бысық хатын деп yazar içinmi? Günahım ni? Cemaat milke, oynaşı. Meni yuqqa misqil etuvni Xudo ko'rib turibdi. Azgın tügelmesin. Yo'q, men ant etam, soflig'im haq mening. Sen azgın tügel. Yo'q, men ant etam, jonim bilan. Mümkün mi bu? Rabbim shafqat. G'afvu etalaysa, men bit seni atılga irga chiqqan Venetsiyaning bir bosiq qizi deb bilgan edim. Ey sen cehennemning eshik soqchisi. Ega sen, Emilia, biz bitirdik. Ma xizmating uchun och eshikni ham bu sirni saqla. Rabbim, u nishlamoqchi bo'lar? Sinyora ne bo'ldi sizga? Sinyora. Men tush ko'rgan kibak. Ne bo'ldi? Kimga? Sen belgili endi, efendimi? Kimsin ul efendim? Sen shul endi, sizning efendingiz. Mening xo'jam, men erigiz turunda aytdim. Yo'q, ul mening erim. Emilia. Silashmasin zinhar menim bilan. Faqat ashi ko'z yosh bilangina javob bera olar edim. Lekin yig'lay olmayman hozir. Bugun tunga nikoh to'shak jaymani jay. Unutma. Hozir yog'ini shoqirmanda. Nima bala? Nindi so'zlar aytdi. Ana bunday shiddat shirirlik. Nindigina gunoh qildimsan men. Emilia bilan Yago kelib kira. Ne berasiz? Ne bo'ldi sizga? Nishik deb aytirga da bilmayman. Bola tarbiyalay turgan kishi yosh bolaga jazo berganda da yengil jazo beradi. Meni davul biroz shiltalasa yetar edi. Dirsini aytsam men bitali bola. So'ng ne bo'ldi? Ah, Yago, general senyorni shunday misqil etdi. Shundayam siz qo'shamatlar topdi. U qo'shamatlarni sof yurakli hech bir kishi ko'tara olmas edi. Aytchi, ul esimni ko'tarishga tiyishmi men? Nindi ism so'ngi? Aligina erim taqqan ism. Ul o'ynashchi deydi xotinini. G'amiri bo'yi ishi voyimamagan tilang shidau siyarkasin bunday so'zlar bilan so'kmas edi. So'ng ne ishin? Bilmayman. Bari shuni bilan, men anda yashakka xotin tug'il. Ya, tinchlanig'iz, yig'lamag'iz. Nindi shimli bu kun? Shuning uchunmi? Mana degan zotli kishilarning taqdimlarini qilib keldi. O'ynashchi deb so'gilar uchunmi? Qortatasin, yaqin do'st ishlarin, g'aziz tug'an elin tashlab ketdi. Mana eshitdi. Yig'lamay kim bilsa. Ko'rasim, yozmishim shunday qoradir. Nishig yolmay ul? Bu ahmoqlik qo'yan kelgan ana? Xudo bilsin. Bu g'aybatni adam jirandirgich, ishliksiz bir yunsiz, yalag'ay qilpuri bo'lgan bo'lib, yaxshatlanib, darajaga minu yo'li bilan taratmagan bo'lsa, tutsinlarda dorg'asi o'tirsinlar meni. Oy, dunyodandek kishilar yo'q. Bo'luvi mumkin da tugul. Agarda bo'lar ekan, Xudo yorli qolsin. Yo'q, darag'ashi yorli qolsin. Suyaklari jahannamda yonsin. Men deysim, buzuq xotin emish. U kim bilan yurdi? Qayda? Nishik? Qay vaqtda? Yo'q, Mavrni mug'ayyin mendidir bir yovuz,
Җирәндергеч, юнсыз, битсіз әдәм алдылаған. Син, акрынрак. Ләгънәт аңа. Син дә шуның кебек. Бер кабахәтнең сүзеннән акылыңны җуеп, мине тыллыдан көннәп йөрдең. Шаштың әллә? Кит моннан. Ах, Яго, киңәш бир. Иремнең мәхәббәтен ничек итеп кире кайтарырга? Саф күңелле дустым, бар син аңа. Хода шаһид, аның мәхәббәтен ни сәбәптән югалтканымны үзем дә белмим. Тезләнгән килеш ант итеп әйтәм сиңа. Әгәр дә аның мәхәббәтен кайчан булса сүзем, эшем белән, уем белән мыскыл иткән булсам, я булмаса башка берәр төрле ир кешене күз карашым белән иркәләсәм, тармар килсен бөтен тынычлыгым. Бызык хатын. Бу исемне ишетү нинди авыр миңа. Я, тынычланыгыз. Бу ярсуаның 1 минутлык. Ул борчылган дәүләт эше белән хәзер шуның өчен сездән ала. Шулай гына булса иде. Шулай. Ышаныгыз минем сүзләремә. Әнә, быргы кичке ашка чакыра. Сезне Венеция кешеләре көтә анда. Барыгыз, еламагыз. Бар да элеккечә һәйбәт булыр. Замок эчендә бүлмә. Я, ничек? Хәзер ул миңа калса, бер никадәр йомшый төшкән кебек. Озакламам, мин тиз кайтырмын. Син хәзер үк ят, диде. Сине бүген моннан чыгарырга кушты. Мине? Әйе, миңа шулай әмер итте. Ярсымасын инде, ачуландырмыйк. Сезнең аны мәңге күрмәүегез артыграк булыр иде. Ай, юк. Аны мин шул кадәр эзләп сөям. Ачуы да, аның ярсуы да шундый якын һәм ягымлы миңа. Теге түшәк җәймәгезне җәйдем. Ах, барыбер. Без нинди ахмак. Синнән элек үлән итә калсам, шул җәймәдән миңа кәфен тегәрсең. Юкны сөйләмәгез. Әнкәемә Барбар исемле бер хадимә хезмәт итеп торды. Ул кемнедер сөя иде. Сөяркәсе аны ташлап киткән. Мескен ул һәр вакыт моңлы бидрә талны җырлый иде. Шушы җырны җырлый үлде дә. Менә шул җыр бүген кич буена һич башымнан чыкмый. Бичара кыз Барбардай башым түбән иеп, һаман җырлап утырасым килә. Тиз бул инде, Эмилия. Тиздән кайтып җитәр. Кемдер шакый?
Yeşil dal yaprağım kabrim üstüne. Yabar, hayırlı gün Emilya. Tengrim, bızıklıkını görüp üzüm bızılırga tugil. Nişik itip ondan arınırga iret mini. Desdemona түшәктә йоклап ята. Стәлдә шәм яна. Атылды килеп керә. Сәбәп монда, сәбәп йөрәгемдә. Әйтмим аны сезгә пак йолдызлар. Ләкин сәбәбем бар. Ул үләргә тиеш. Юкса башкаларны да ул алдар. Менә шәмне өреп сүндергә дә аннан соң шәмне сүндерергә. Әгәр дә сүндерәм икән сине юлым яктыртучы утлы хадим, кирәксәм бит мин сине яңадан кабызалам. Синең нурың сүнгәч табигатьнең тиңсез нәфис гөле, сине яңадан җанландыра торган ялкынны мин таба алырмынмы? Кызыл гөлне сабагыннан үзгәч, аңа яшәү көче бирә алмам. Сабагында чакта хуш исеннән исереп калыймчы. Атылды Дездемонаны үбә. Нинди татлы сулыш. Хаклы үзе сине күргәннән соң гадел кылычын сындыргалап ташлар. Тагын соңгы тапкыр. Бу, нинди татлы, шымлы. Елыймын мин, еламыйча түзә алмыйм. Уянды. Кем бар монда? Атыллы, синме бу? Мин Дездемона. Нигә ятмыйсың иркәм? Бүген кич гыйбадәтне кылдыңмы, Дездемона? Ятыллы. Худа кичермәгән берәр төрле гөнаһ исеңә төшсә, тизрәк тәүбә итеп саф күңелдән кичерүен сора. Мәгънәсен иркәм бу сүзләреңнең? Тәүбә иттем, ләкин кыскарак тот. Мин монда көтеп йөреп торам. Рухым белән әҗәл каршыларга тәмам әзер булып бетми торып, үтерергә теләмим. Юк. Мин рухыңны синең үтермим. Син үлем турында сөйлисең? Үлем турында. Раббым, коткар мине. Амин. Амин дидең. Димәк, мин үтермисең син. Шулай да мин синнән куркам, Атыллы. Гөнаһым юк. Курку өчен һичбер сәбәп тә юк. Ләкин куркам. Әллә нигә куркам? Гөнаһларың турында уйла. Гөнаһым шул сиңа мөхәббәтем. Әнә шуның өчен бүген үләсең. Мөхәббәткә каршы үлем? Бу бит табигатьнең канунына сыймый. Җитәр, дәшмә. Дәшмим. Тик әйт, нәрсә булды? Теге сиңа биргән минем иң кадерле яулыгымны Кассиога бүләк итеп биргәнсең. Юк. Ант итеп әйтәм җаным белән. Шакырт, хәзер сыра, дөресен әйтеп бирсен, намысы булса. Әйт инде дөресен. Нәрсә әйтте? Синең белән бергә йоклаганын. Минем белән йоклаганы? Моны кабатлый алмас. Әлбәттә, чөнки авызы томаланды иде. Doğru ягы вәгъдәсендә торды. Куркуым юкка түгел икән. Үлгәнме ул? Алданган ул. Ә мин харап булдым. Хуйнашчы, җирәнгеш мәхлук. Әле минем алда аның өчен син еларга батырчылык итәсеңме? Куып чыгар, тик үтермә генә. Үләм уйнашчыга. Ичмасам шушы төнне генә яшәп калыйм. Каршасың. Ярты гына сәгать. Юк, ул кичектерү. Юк, мин
Азат қылам. Yok, soң инде. Soң. Ателла Дездемонаны буа. Сеньор! Тиз, ашығыз тизірек! Нинди шау-шу анда. Тірі. Мен қансыз. Ләкин көңілімдә шәфқат деген нәрсе дә бар. Сені ұсақ қасапларға тірәмін мен. Ателла Дездемонаны яңадан буа. Шулай. Сеньор! Кем бар анда? Сеньор! Менің сізге кешікмәстен әйте тұрған сөзім бар. Эмилия, қазір атшам. Өлді. Мұғайын Кассио турында хабар ету үшін келгендір ол. Кірдім ме, жоқ ма? Хатыным білән сөйләшергә тотыныр. Хатыным білән. Нинди хатыным білән. Yok, ул минем хатыным. Нинди авыр. Хәзер миңа кояш һәм ай сүнеп, кара тапка әйләнерләр кебек. Сеньор! Мин үтенәм сездән. Зинһар тиз булыгыз. Тиз. Канмын. Кер, Эмилия. Тукта, хәзер чыбылтыкны гына тартып куям. Эмилия керә. Я, ни бар, ни өчен килдең монда? Генерал, анда кабахәтләр шәкши үтерделәр. Хәзерме? Моңа ай гаепле, җиргә кирәгеннән артык якынайды. Әнә шуңа кешеләр котырдылар. Касси үтергән, ниндидер бер Венеция кешесен, исеме Родриго. Родригоны үтергәннәр. Касси, аны да үтергәннәр. Юк, Касси исән калган. Исән? Алай булса әле үтереш юк. Гаепсез. Һич гаепсез үләм. Кем ыңраша? Ыңраша? Кая? Раббим! Бу сеньор таушы. Кем бар анда? Эй, тиз! Ярдәм! Ах, сөекле сеньор! Әйтегезче миңа ни дә булса. Мин гаепсез үләм. Кем ул? Сезне үтерүче? Бәлкем түгел. Үзем. Хуш. Сөеклерем Отеллоға соңгы сәламемне тапшыр. Бәхил бу. Дездемона үлә. Кем үтерде икән? Кем белсен. Шулай да син ишеткәнсеңдер. Ул бит мин үтерде дип әйтмәде. Аның сүзен дөрестләми хәлем юк. Алайса ул шул ук ялганы белән утлы җәһәннәмгә төшеп китте. Мин үтердем аны. Алай булгач, ул фәрештә, син иблис. Туры юлдан язды, уйнашчыга әйләнде ул. Ул фәрештәдәй пак туры иде. Касси белән бер түшәктә яткан, бу эшләрнең барында синең ирең белә. Минем иремме? Я, синең ирең. Минем иремме? Я, ул синең ирең. Әгәр дә ул моны әйткән булса, пычрак җаны җәһәннәмгә китсен. Кабахәтләр ул ялганнага. Җитәр, дәшмә. Телеңне тыйсаң үзең өчен яхшырак булыр. Аңрабаш. Әйбәт эшләгәнсең. Мин кылычымнан синең куркып тормыйм. 20 кат үтер мине. Ләкин бу эшне синең пакш итәм мин. Эй, ярдәм! Монда үтереш. Маурус хатынын һәлак иткән. Монтано, Яго һәм башкалар килеп керәләр. Ни тавыш монда? Ни бар, сеньор? Син, Яго, ир булсаң әгәр, хәзер етпитлеген кабахәтнең хатынына яла ягу гаебен синең өскә ташлый ул. Әйт тиз
тизрәк йөрәгем чыгып бара. Мин уйлаганымны әйттем аңа. Ул аның булуы мөмкин дип, хатта дөрес дип тапты. Сеньор иренә хыянат итте дигән сүзне син әйттеңме? Ие, мин әйттем. Кассио белән дидеңме син? Ие, Кассио белән дидем, ә син телең тый. Юк, тыйылмый. Мин сөйләргә тиеш. Явыз кулдан үтелгән сеньор ята бирде. Раббым, коткар. Siz аптырамагыз, әфәнделәр. Шын хакыйкать аның сүзләрендә. Коточкыч эш. Башыма килгән иде. Ах, котышкыч. Хәзер соң шул. Нәрсә булды сиңа? Шаштың әллә? Бар кайт өйгә. О, сеньорлар, зинһар рөхсәт итегез. Барсын сөйләп бирәм. Мин бурычлы аңа буйсынырга, ләкин хәзер түгел. Бәлки мин бөтенләй булмам инде. Соң шул. Кайнар мәхәббәтемнең истәлеген ялмыйча бүләк иткән аңа. Ефәк яулык ул, әткәем аны әнкәймә бүләк иткән булган. Ох, күк көчләре, Раббым. Өндәшмә. Юк. Барсын сөйләп бирәм. Акрына кил. Бар кит өйгә. Юк, китмим. Яго Эмилига ташлана. Шуя, хатын кызга кылыч күтәрәсең. Син ахмак, Маур. Ул яулыкны төшеп калган җирдән табып алып, мин иремә итеп бирдем. Чөнки ирем зинһар шул яулыкны урлап бир дип, ялына буныма төште. Сизем көч мәхлук. Кассига яулык бирәмсең? Нигә сук яшен? Әллә куры яшнәү өчен яратылганмы? О, кабахат! Отелло Ягога ташлана. Яго Эмилины кылыч белән яралап чыгып йөгерә. Карагыз, хатынын үтерде ул. Ие. Инде сеньорыма якынрак итеп салыш. Әшәке эт! Хәзер чыгып ишектенә басыгыз да чыгармагыз. Буйсынмый башласа атарсыз. Мин тегешлек сезне явыз юлбасарны куа киттем. Мин ни кадәр түбәнәйдем хәзер. Нинди дә бер малай қолымдағы кылычымны тартып алды. Хайр, намысын киткәч кадерен каламыни. Хәзер минем өчен бар да бетте. Күгәрченем, синең җырың менә нәрсә хәбәр иткән икән. Тыңлый алсаң тыңла, аккош булып, бөдрә тал җырын җырлап ям хәзер. Ул саф хатын иде, кансыз Маур. Сине ничек өзелеп сөйә иде. О, бичара, син ничек үзгәргәнсең? Йөзең аппак, нәкъ күлмәгең төсле. Салкын хәзер синең тәнең. Сафлыгыңдай салкын. О, Дездемона! Şanssız! O, Desdemona! Монтана, Кассио, офицерлар килеп керәләр. Алар арасында куллары артка бәйләнгән Яго. Айда ул акылсыз һәм бәхетсез кеше. Элегрәк Отелло дип йөртелгән кешеме? Монда. Айда теге юхай йылан, монда китерегез кабахәтне. Отелло Ягоны яралый. Яраландым. Ләкин мин үлмәдем әле. Моңа мин шат. Синең яшәвеңне телим мин. Минем уйлавымча үлем
Отелло, син кайчандыр каһарман. Бүген шушы явыз бәдбәхетнең мәкренә курбан булган Отелло. Кем дип атыйм сезне? Үзегез теләгәнчә. Әгәр исем тагу кирәк булса, саф намыслы үтерүче дип атагыз. Чөнки бу һич усаллыктан түгел, бәлки пак намысын кушканлыктан. Бу шакшы җан кылган эшләренең байтак өлешен әйтеп бирде инде. Аның белән бергә Кассионы үтергә теләвегез дөресме? Дөрес. Газиз генералы, Минем сезгә һичбер явызлыгым тигәни. Мин ышанам һәм үтенәм сездән. Зинһар өчен мине кичерегез. Барысы өчен шушы ярым шайтан җавап бирсен сезгә. Төпчеп маташмагыз. Нәрсә беләсез, белегез шуны. Моннан соң мин авызымны да ачмыйм. Сездән власть алына. Урыныгызга Кипр утравының башы итеп Кассио билгеләнә. Әмер шулай. Я, алып барыгыз минем арттан. Туктагыз. Бер-ике генә сүзем бар. Илгә мин күп кенә хезмәт иттем. Моны һәр кем белә. Ләкин хәзер минем сүзем ул турыда түгел. Сездән фақат шуны гына сорыйм. Бу бәхетсезлекләр турында сез Сенатка язган чагыгызда мин асылда нинди кеше булсам, шулай итеп күрсәтегез мине. Кылган гайбымны киметмәгез, шул вакыт аны арттырмагыз да. Сез языгыз. Отелло дигез, артык көчле, артык тирән итеп, хәтта акылыннан шашып сөйде. Табигаты белән көнче түгел, ләкин бер көн нәрсә көнчелекнең иген-чиген белмейде дигез. Илемдәге бөтен байлыгыннан 1000 кат кыйммәт инҗе кулына төшкәч, хакын белми суга атып бәргән ахмак хинтле төсле торып калдым. Мәңге яшь чыкмаган күзләремнән Арабстан сахраларындагы агачлардан сыгылып чыга торган бәлсәм кайнар яшьләр ага. Моны да языгыз. Һәм ахырда тагы шуны эстәгез. Бер вакыт Халаб шәһәрендә явыз бер төрекнең ярсы Венеция кешесен кыйнаган һәм Сенатны хурлаганын күргәч, кабахатны бугазыннан алдым да суйдым үзен. Әнә шулай. Отелло үзен үзе суя. Siz büyük İngiliz dramaturgu William Shakespeare'nin Othello tragediyasi bo'yicha ishlangan radio tomosha tingladingiz. Rollarni boshqardilar. Othello, RSFSR'ning xalq artisti Kamal Shinchi, Desdemona, RSFSR'ning ot qozongan Tataristonning xalq artisti Shahsanam Asfandiyarova, Emilia, RSFSR'ning xalq artisti Fatima Ilskaya, Dosh, SSSR'ning xalq artisti Fuat Xalitov,
Родриго, Татарстанның халық артисті Делюс Ильясов. Кассио, артист Уакил Закиров. Брабанцио, СССРның халық артисті Ғабдулла Шамуқов. Яго, Татарстанның халық артисті Хаким Салимжанов. Монтано, РСФСРның халық артисті Ринат Тажеттин. Алып барушы, РСФСРның атқазанған мәдәниет қызметкері Камал Саттарова. Режиссері Татарстанның халық артисті Хаким Салимжанов. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1963 елда язып алынған. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.